Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган журналист, язучы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рахман Шафигуллин. Рахман абый, исәнмесез? Исәнмесез. Рахман абый, сез сугыштан соң туган буын вәкиле. Инде тарихка күз алсак, 1950 еллар ул сугыштан соң менә авыл хуҗалыгын торгызу, шәһәрләрне торгызу, сәнәгатьне үстерү, авыл хуҗалыгын үстерү еллары. Барбер әле ул чорларда безнең халык ачлы-туклы яшәгән, өстенә кияргә киеме җитәрлек булмаган дип әйтик инде, әйеме. Сез шул чорданың тере шаһиты, менә нинди уйлар белән яши идегез сез балачактан, яшьлек чорыгызда иртәгесен тагын нәрсә булыр икән дигән борчу бар идеме? Әллә инде коммунизмның якты киләчәгенә ниндидер өметләр белән яшәдегезме ул чорларда? Дөресен әйткәндә, мин инде үземнең менә 3 яшемнән үземнең балачагымны хәтерлим. Мин күп балалы гаиләдә тудым. Әтием минем бик ватан сугышы ветераны. Һәм шул вакытта репрессия курбаны да. Без әле аңа тукталырбыз аерым. Һәм инде мин туганда ул ферма мөдире булып эшләде. Ат җикте. Менә без 11 йортлы арт курам инде, ул анда безнең иң авторитетлы, иң бай кеше иде. Мунчага бөтен халык безгә киләдер иде. Инде зур теге сугымнар булганда инде бөтен кешегә өлеш чыга торган иде. Беләсезме, мин һәр нәрсәне әтигә ярып, мен колхоз җылышына да йөрдем. Мин атка да төшә торган иде беймә. Шуңа күрә ничектер менә мин теге авырлыклар ул сизелгәндер инде. Әлбәттә, миңа 6 яшендә Күкмарадан килгәнендә итекче, безнең итек басучы Гайнан абый миңа итек беренче басып бердиме. Миңа теге урамга чыгарга итек юк иде. Аны тормышның әлбәттә ул вакытта авырлыклары бар иде. Чөнки бер хезмәт көненә 200 грамм ипи, 20 тиен акча. Ул инде менә безнең әти көнетене әни белән алар көнетен эшләбиме? 10 капчык арыш будайла торганнар иде. Ул инде март айларында җитми торган иде. Шулай да инде теге безнең сыерыбыз булгачтан инде без Аллага шөкер дук яшәдек. Мин ничектер менә шул теге атка таңнарга, яңгыргаларга нитеп үземчә теге үземчәрәк кеше шатланып, ничектер менә теге абыйларның, әтияниләрнең исән сау булуларына шатланып яшәдемдер. Әле ул бигрәк тә без сугыштан соңгы чорда әтиле булу, ул бик зур бәхет һәм байлык заманы өчен. Шын мәгънәсендә ул чорда дип әйтик әле, бигрәк сугыштан соң. Инде без менә Чишмә башыннан башлаганбыз икән әңгәмәне, бераз менә авылыгызга кирип чыгыйк әле. Балык Бистәсе районының ылы югары тегермәнлек. Югары тегермәнлек. Сезнең кайбер библиографик чыганакларда ул югары тегермәнлек, кайбер чыганакларда югары тимерлек дип бирелә, шулай бит. Менә ни өчен менә шундый ике исем белән әзрәк авыл ниткән аталган, моның тарихына бераз тукталып үтсәк. Чөнки сез бит үзегезнең авыл тарихын өйрәнеп, кызыксынып, аны язган кеше буларак та әйтеп сорыйм. Менә безнең авылның тарихын барлауда Илфар һәм Илхам Габдрахмановлар бик зур эш башкардылар, китаплар чыгардылар име. Менә инде теге ниләр буенча, архив документлары буенча һәм теге килгәнендә тарихлар буенча инде безнең авылга нигезне 1380 елны теге Болгар ягыннан күчеп килгән тимерчеләр анда нигез салган дип әйтәләр инде. Ягъни шуннан олы тимерлек киткән. Тегермәнлек, тимерлек. Исеме тимерлек булган. Тимерчеләр яшәгәннәр. Алар инде сугыш кораллар эшләгәннәр име. Алар инде теге яшәү өчен анда сукаларында гомумән бөтенесен алар эшләгәннәр. Бик данлыклы тимерчеләр яшәгән. Һәм дә инде 1552 елны Казан ханлыгы беткәннән соң инде безгә тимерчелек белән шөгыльләнергә рөхсәт итмәгәннәр. Яңгы сугыш кораллары ясамасын. Ясамасыннар. Һәм дә инде әйткәннәр, менә бөтенесен эшләгез, яшәгез анда име, безгә салым түләгез име, ясачлы татарлар дип атала инде. Һәм менә безнең менә Хәмзин Вәли, менә безнең данлыклы нәсел инде безнең
Безнең ике тегермән булган. Әле ул 1930 елларга кадәр име. Ике тегермән булган име. Һәм дә тагын башка бер-ике тегермән булган. Шуннан соң инде авылда тегермән булгач, кая барасың? Мин тегермәнгә барам. Шулай итеп, русча ул безнең инде тимерлек булып калды. Менә инде русчасы тимерлек. Русчасы тимерлек. Татарчасы? Татарчасы тегермәнлек. Мин тимерлек ягында. Улай була. Мин инде булай тикшереп архивларда карадым. Шу ниндә Нурлат районында бар Чуваш тимерлеге, рус тимерлеге бар. Мәйтәм теге әллә без мәйтәм чувашлар белән бердә кисешкән микән дип тә уйлыйм, ул якка барып чыккан юк. Сез әтигезне искә алдыгыз, менә ул инде сугыш ветеранында, сугышка кадәр колхозлашу елларында аны сөргөнгә куалар. Кулак тамгасы белән. Сөргөнгә, сөйлим хәзер. Әйтергә кирәк, менә сезнең язмалардан да күренә ул, сезнең авыл халкы ничектер менә бу колхозлашу сиясәтен бик урак шыкырып кабул итмәгән. Моның сәбәпләре нәрсәдә микән? Мин Тимерлек афаты дигән повесть яздым. Ул инде Мәйдан журналында басылып чыкты. Кыскача гына әйткәндә, Тимерлек халкы эшчән, үткен була. Ул инде менә безнең нәселебез генә дә инде безнең Хәмзәнең Мөхәммәтҗан дигән малае була. Ул Мөхәммәтҗанның Нәдер шах һәм Дәүләт шах дигән балалары, аларның 200 умартасы. Менә минем Хәмзин Вәлинең, минем карт бабайның. Шулай бал кортлары күп була, ике тегермәне була. Гомумән бай яшиләр. Безнең менә бу Тимерлек авылында, Югары Тегермәнәк авылында 30-нчы елларда 17 кибет була. Гомумән халык хезмәт сөйшән. Авылда 25 мең елына дуга бөгәләр. Анда инде теге чана ясаулар, арба ясаулар, инде бал сатулар фәлән дигән инде. Шуңа күрә теге колхозга кергә бик теләмиләр. Аннан соң үзенчә инде теге горур теге нәсел булгачтан инде халыклар анда яшәгәчтән инде үзләренең байлыкларын бирәсе килмәгәннәрдер дип уйлыйм. Бугайындыр дип уйлыйм. Аннан соң инде дин дә бездә бик көчле була. Менә инде әйтүләре буенча безнең менә бу Тимерлек кешеләре Нижегородская теге ярминкәләргә барганда, алар инде теге рус солдатларының була кызыл шалбарлары, штаннары була. Булар үзләренчә теге ике яклы менә теге хәзерге джинслар шикелле шуны теге биме, буя биме, шунда бара торган булалар. Шуңа күрә инде теге үзләренең позицияләрен менә бу әле әйтәләр иде. Сездә ирләр генә түгел, хатын-кызлар да гомер буе кызыл штан киделәр дип. Ул традиция булгандыр, үзенә күрә символ булгандыр теге. Ягурлык анда име, гаярлык анда теге батырлык символы булгандыр дип. Менә бу колхозлашу сиясәте ул сезнең, мәсәлән, шәхсән сезнең җирлеккә, сезнең авылга, ул прогрессив алып килдеме үзгәрешләрне? Әллә ул барып авылны бетергән инде бер Минем әйткәнчә, мин үзем авылдан 15 яшьтән чыгып киттем, мин 4 ел Воркута шәһәрендә яшәдем. Мин инде электрик булып эшләдем. КПССлардан мине яхшылаган өчен инде мин Воркутаның көрәш буенча чемпионнары булдым. Һәм мине 19 яшында КПССларда кабул иттеләр, КПССларда кабул иттеләр кандидат итеп. Һәм дә бөтен исемне үлчәп карагачтан инде шундый дәүләт күләмендәге сәяси башлангычларга баршы бар булмый. Шуңа күрә килешергә кирәк булгандыр. Менә 1933 елны хәзер инде Сталинга рапорт бирәләр. Бөтен республикаларда, бөтен авылларда коллективлаштыру тәмамланды. Безнең Тегермәнектә әле башланмаган. 70% хуҗалыклар колхозга кермиләр. Монда нишләргә име? Һәм дә шарак сәбәбе килеп чыга. 1933 елның 4 июлендә күрше авылдан килгәнендә Галим Әхмәтов дигән коммунист ферма мөдирен үтерәләр. Бу Хәйретдин исемле кешене тоталар. Нишләп үтердең син? Миңа кулаклар кушты. Кулаклар миңа заказ бирде. Мин менә шуңа күрә үтердем. Сәбәбе таптылар име хәзер инде Хәйретдинне кулга алалар. Хәйретдинне теге таны инде үзенең гаебен име.
шуның белән бетергә тиеш бит. Юк, менә теге ярый теге коткы салучылар бу колхозга кермәүче теге бай кешеләрнең 14-не бергә тегесе инде нәрсә дип әйтим, җинаятьче. Шуңа өстәбиме 14 кешене ягадан кулга алалар. Анда инде минем менә теге Хәмзин Вәли карт бабам һәм әти дә шундаларга ни өчен ул нинең кулакның көчүге дип ярлыктагылар. Һәм дә 58-нче статья буенча китә. Минем беренче менә Хәмзин Вәли бабам инде 1939 елны июль айында безнең авылда мәчет манаралы бәреп төшерәләр име, һәм дә 7 еллык мәктәп ачылар шунда инде. Һәм минем бабай ул мутавалли да була әле. Мулланың оештыру һәм финанс мәсьәләләре буенча ярдәмчесе. Бу хатын кызларны җыеп аладагы мәчеттәге парталарны, мәктәптәге парталарны чыгара бирде. Шуңа менә беренче мәртәбә менә шунда 5 елга кулга алып име, советка каршы эш алып барасы дип Соловкага җибәрәләр. Бу инде Соловкада 5 ел утыра име. Анда теге ярый профессорлар белән, тегеләр белән анда 32-нче елны ягадан кайта, бунда гып кайта. Советлар бетәчәк икән дип. Менә шулай иттереп инде, менә шундый рахмат. Менә сезнең мәктәптә укыган елларыгызда, балачагызда дип әйтгәндә, әле тагын да үсә төшкәчендә менә бу нәсел нәсәбегезнең, каян чыгышыгызның, янәсе кулак династиясе булуыгызны ничектер искә төшереп торучылар булдымы, юкмы? Менә шундый нәселдән бит ул. Кулак дигән ул вакытта бит зур тамга кара койрык шикелле сөйрәлеп җиргән. 1929 елны безнең тора торган җиребез инде, йортыбыз бик зур була. Аны балык нидә Котлыбукашта ВКПБның райкомын ачалар. Шунда беренче секретарьга зур менә теге җылышлар уздырырга, киңәшләр уздырырга шунда алып китеп салалар. Әйтергә кирәк, ул үзенә күрә теге анда бөтен документлар, минем менә Шафиулла бабай беренче бөтен сугышына катнашып, унтер-офицер дәрәҗәсендә ул Георгий Крест белән дә бүләкләнә. Бөтен документлар, бөтен байлыклар безнең кулга алынып юкка чыгаймы. Шуңа күрәдер, ничектер менә бу ниләрне, вакыйгаларны безгә теге күңелебезгә начар йогынты ясамасын дип әйтмәделәр әйткәндә. Мин аны әле күптән түгел генә бөтен менә бу ниләрне архивта, анда мин архивка кирдем, һәм менә шуның нәтиҗәсендә барлыкка килде Тимерлек афаты дигән анда име, һәм буларны укыдып гаҗәпсенеп дөресен әйткәндә. Авыл язмышларына килгәндә, ул менә һәрбер авылның бит инде үз чорына күрә үз язмышы, әмма уртак яклары да бар. Безнең гомергә крестьяннар инде алар рәхәт тормыш күреп җитә алмадылар. Җирне я аларга крестьянга я бирделәр. Система алышуны белән тагын тартып алдылар. Инде менә бүгенге көндә безнең тагын шәхси милек хөкем сөрә җирләребезгә шулай бит. Бит карасаң, авыл ул татар өчен бигрәк тә бит ул туендыручы гына түгел. Ул безнең милләтнең тамыры дибез. Менә бу авыл җирлегендә безнең милләтнең тамыры бүгенге көндә ни дәрәҗәдә ул нык? Менә әйтергә кирәк шунымы? Менә бу сугышлар инде. Беренче бөтендә сугышында безнең мин күпме сугышка китеп һәлак булганнарны әйтә алмыйм инде. Миндә андый ниләр юк, саннар юк, мәгълүматлар юк име. Менә Бөек Ватан сугышына безнең сугышка киткән 600ләп Тимерлек егете. 500 бездә хуҗалык, 600 кеше шунда киткән име. Аның 400-ы һәлак булган. Менә 400 хатын-кыз ирсез, 400 бала әтисез менә кала. Ул инде бик зур теге начар ясаган, фаҗига булган дисен әйткәндә име. Ну шулай да инде без бит эшчән халык, күндәм халык име. Колхозлар безнең бик артта иде. Менә соңгы 70-нче, 80-нче елларда безнең колхозыбыз бик алдынгы иде. Миллионер колхоз иде. Бик баяшык дөресен әйткәндә име, бик баяшык инде. Әлбәттә инде нишлисең аны теге ул вакытлар рәхәт вакытлар да бар иде. Менә теге без начар яшибез дип, без фәлән дип анда нәрсә дип инде теге каңгырабында яшәмәдек, без андый халык түгел, без шанып
без булдырабыз дип менә яшәдек. Менә хәзерге вакытта да шулай яшәйләр. Әйтергә кирәк, менә бу 90-нчы елларда мин әйтер идем әле, менә бу ул авыл бүгенге көндә ул безнең теге татарның милләтнең аккумуляторы. Ул тамыры гына түгел. Безнең киләчәк хәзер инде менә бу шәһәрләрдә, Казаннарда, мәсәлән, шәһәрдә ул ничектер инде теге глобаллашу анда Европа форматы фәлән дигән дип инде әлбәттә инде кеше барыбер ул теге үзгәрә, аның теге авылын унытырга мөмкин име, телен унытырга мөмкин. Авыл безне милли менә бу теге горурлык, милли менә бу Казанны да шулай ук милли кадрлар белән, милләт белән тәэмин итеп торучы безнең бүгенге көндә ул чыганак. Шуңа күрә инде менә миндә шундый ниләр бар, менә шундый саннар бар инде име. 90-нчы елларда әлбәттә колхозлардан да малларны электр энергиясеннән да теге төләмәдегез дип сыерларны суйдылар име, налог төләмәдегез дип сыерларны бетерделәр име. Менә инде минемчә, минем уйлавымча, менә инвесторлар кертү. Минемчә ул безнең ички сәясәтнең дөрес булмавын әйтергә кирәк. Ни өчен име? Чөнки инвестор килә ул акча эшләргә. Ул төзергә килмәй. Менә хәзергә шундый миндә саннар бар инде. Бүгенге көндә фермерлар кулында 100 000 гектар җир. 100 000 гектар җир име? Миллион гектар җирнең 100 000 алар кулында име? Һәм менә шу фермерлар бүгенге көндә Татарстанда 50% авыл хуҗалыгы продукция бирә. Шуңа күрә көч кая име? Көч кайда менә. Шуңа күрә инвесторлар алар менә безнең авылда да Кызыл Шәрык ширкаты эшлиме? Алар көнбагыш үстерә. Алар гектарынан да 40-80 килограмманда минерал эшләмә кертәләр дә көнбагыш үстерәләр. Менә җирнең теге көче беткәчтен, табыш беткәчтен алар калдырып китәчәкләр. Шуңа күрә менә безгә инде ул тегенләрдән ваминнардан кутылдык бу айда безгә. Инвесторлардан кутылып име. Аны теге авыл халкына ярдәм итә торганнары калсын име. Шуңа күрә мин инде уйлыйм, үзебезнең фермерлык хуҗалыкларын үстергә кирәк. Һәм дә инде әлбәттә безнең Татарстаныбыз инде теге Совет дәүләте вакытында көчле булды. Бездә Табиев вакытында 100 миллион тонна нефть чыгардык име. Заттык име. Хәзер 30 миллион тонна име. Без инде теге вакытны химия промышленности, химия эшкәртү промышленности бездә без аны саклап калдык, үстердек име. Татарстан бүгенгә ичке продукция 2 триллион сум күләмендә ичке продукция җитештерә име. Һәм 800 миллиард күләмендә без инде Мәскәүгә акча узатып торабыз. Без көчле. Менә шул акчаларны татарда шундый сүз бар инде, гыйбара бар. Берне бирми, икене алып булмый. Алып булмый диләр инде. Без икене бирәбез. Берне алабыз. Берне алырга кирәк инде әкренләп кенә, һәм дә авыл хуҗалыгын үзебезнең менә бу милләтебезне ныгытырган авылны ныгытырга кирәк дигән фикердә мин. Мин инде гафу итегез, мин теге профессор да түгел, мин зур урында утырмыйм. Бу гап-гади татар баласының фикере. Авылдан сез 20 яшьләр тирәсендә чыгып киткәнсез. Юк, мин 15 яшьендә чыгып киттем. 15 яшьтән. 15 яшьендә чыгып киттем. Минем менә дөресен әйткәндә минем Ничен авылдан чыгып китәргә сез мәҗбүр булдыгызмы? Сезнең киләчәк авылда киләчәгегезне күрмәдегезме? Нәрсә сәбәпче булды? Нәрсә мәҗбүр итте сезне китәргә? Дөресен әйткәндә Ходай Тәгалә миңа сәләт биргән инде. Мин җир калсында мин шул кадәр нитәбем казыйм, шатланып казыйм, тәм табып казыйм. Мин менә туган нигеземә мин кире кайтып, бер 4 еллык инде менә үземнең туган нигеземне торгыздым мин. Анда үлән чәчәм, тегесем монсы менә балтасы складларында мунчалар төзим, аны барсында үзем эшлим. Электрик ягында үзем эшлим, шатланып эшлим. Мин әгәр дә авылда калган булсам, югалмаган булыр иде. Бәлки тракторчы булган булыр иде. Мин бер көтү балам булган булыр иде. Мин анда да бик бәхетле яшәгән булырмын дип уйлыйм. Чөнки мин хезмәтемне, туган җиремне, халкымны яратам. Һәм мин ни өчен мин 15 яшьннән Воркутага киттем. Минем максат безнең авылда 8 класс кына 8 еллык кына мәктәп иде. Мин инде абый Воркутада минем гомер буе шахтада эшләде улыймы. Ул мине чакырды да инде.
Мен бардым анда. Мен Яғни 4 елға якын гомергә сезнең Воркутада үтә. Мен айтам 2 ел анда укыйм да, мен инде урта мәктәбне бетерәм дә, мен анда инде мен кирәйләнеп кайтып журналист булам. Минем теләгем журналист булу иде. Мен айрыштым дигән. Воркута тормышы, ул бит инде Коми республикасында ялгышмасам, анда шахтерлар, зимагурлар чоры бит инде. Улаймы? Шулай әгәр безнең әдәбиятка күз салсак, менә сезгә ул нинди тормыш сабаклары бирде? Менә минем сорыйлар инде. Сез кайдан дип инде, кайсы яклардан, нинди нәселдән фәлән дигән дип. Мин әлбәттә авылда тудым. Ә мин инде кеше буларак формалашу. Күп милләтле Воркута шәһәрендә мин формалаштым. Менә миңа дөресен әйткәндә татар малайына, анда гади татар малайына дөресен әйткәндә аякка басу бик җиңел түгел. Воркутаның аны төньякның салкыннары име, кешене табигать име. Анда инде теге ялганна уймы, урлау анда, хыянат име. Анда яшап булмый. Шуңа күрә син төрмәдән чыккан кешедә, анда эшләүчедә бер-беренә дус, бер-беренә ярдәмчел, менә шушы сифатлар мине тәрбияләде дөресен әйткәндә. Яшь чактан ук хыялым язу белән шөгыльләнү, журналист булу иде дип, һәм чыннан да сез менә гомерегезнең 50 елга якынын шушы тармакка багышлаган кеше, матбугат, радио, телевидение. Ә инде язуга хирислык ялгышмаса, сезнең мәктәп чагыннан ук балачактан килә, район газетасына инде шигырьләр язу, мәкаләләр язу. Ул чорда тәнкыйть бар идеме? Сез нәрсә яза идегез? Һәм сезнең кулга сугучылар булмадымы? Дөресен әйткәндә, мин теге кешедән эзләүче түгел. Минем табигатым буенча мин созидатель, мин төзүче. Шуңа күрә мин инде тирлекчеләр андаймы. Механизаторлар. Мин алар турында менә теге яхшылык турында язырга тырыштым. Хезмәт кешесе турында инде. Һәм дә Воркутага баргачтыр инде әйтәм бит менә бу нәрсә дип әйтәм инде журналистика нине һөнәренә мин инде беренче адымнарны эшләдем. Анда Молодежь Севера дигән газета бар иде Сыктывкарда. Мин анда школа начинающих журналистов дигән мәктәптә инде шөгыльләнеп анда. Аларның заданияләре үтә торган идем, төрле информацияләр яза торган идем. Менә шулай итеп әкренләп кенә мин инде нигә үзебезнең нигә авыл фоклары булды инде соңыннан Октябрь газетасына нигә балык пишәсенә шулай ук мин материаллар язып торган идем. Һәм Татарстан эшләрендә минем атнасайын дибәтерлек Воркутада яшәүчеләр турында мәкаләләр чыкты. Сезнең бөтен гомерегез Камар ягы, ягъни Чаллы ягында үткән. Журналист буларак та, язучы буларак та, Тукай районында сез Ленинградның югары партия мәктәбенең матбугат, радио, телевидение бүлеген тәмамлаганнан соң сез инде турыдан-туры Тукай районына редакциягә кайтып төшәсез. Аннан Чаллы, аннан Менделеевск вакытлыча, аннан соң Кабат, Чаллы. Бу төбәк сезне нәрсәсе белән җәлеп итте? Ничек шул төбәктә сез утырып калдыгыз? Казан башкала, бит инде һәркем ничектер хыяллана Казанда хезмәт итәргә, Казанда язырга, иҗат итәргә. Кызыктырмадымы сезне Казан утлары? Мин дөресен әйткәндә, мин әле менә теге Воркута дигән минем өчен иң зур игътибарыма лаек булган урынны әйтәм. Миннән сорыйлар, менә мин Балык Пүчәс районының Тимерлек дигән авылда туганмын. Ә мин гомерем менә бәяләгәндә Воркута һәм Чаллы минем ике төп шәһәр. Ике төп шәһәр. Беренчесе мине тәрбияләде, икенчесе мин анда Чаллы шәһәрендә нәрсә дип әйтим инде, мин анда яшәдем, ул минем туган җирем әйләнде. 96 елда Менделеевскийга җибәрәләр. Ул вакытта районның иҗтимагый, сияси тотрыклылыгын булдыруда ярдәм итәр өчен дип. Бу чорда Менделеевский белән нәрсә булды? Шул кадәр менә шундый тотрыклылыкны булдырырга ихтыяҗ тугач. Анда хакимиятның башлыгы, үзенең газетасы, район советы рәисенең үзгәртүсе, гомумән ике арада менә теге нәрсә дип әйтим, ягъни
уртак тел таба алма, анда 28 мең халык инде, аларның икесе дәген менә дигән шәхесләр име, көчле кешеләр име. Бер якка тарта, менә шунда анда Рөстәм Фатихов дигән анда редактор судлашып, менә бер-берсе белән фәрән итеп тегән итеп инде, менә мин шунда бардым да инде әйттем инде, мин ярар килермен. Ягъни монда бер газета һәм инде ул вакытта бер генә газета булган инде, теге дубляж чыккан татар телендә, мин әйтәм, юк. Менделеевский новости рус телендә, ул 5000 тираж белән чыга башлады име. Һәм дә 2000 тираж белән анда Менделеев яңалыклары татар телендә. Ягъни сез монда уртак форматка китердегез идеологияны. Мин әйттем, без түлке эшлибез нигә? Дуслыкка. Мен анда 5 ел эшләдем, мин анда депутатлар булып сайландым инде. Һәм дә дөресен әйткәндә, мине яңадан чакырдылар үземнең оештырган Чаллы төбәгә. 1990 елларны искә төшерсәк, бу бит инде безнең азатлык өчен көрәшкән еллар, бәйсезлек өчен көрәшкән еллар. Әйтергә кирәк, менә шушы азатлык көрәшендә, бәйсезлек юлында Чаллы ул флагман булып торды. Чаллы төбәге бу беренче менә изге Болгар җыенына сәяхәтләрне дә шушы Чаллы төбәгеннән чыккан егет-кызлар оештырдылар. Азатлык яшьләр берлегендә алары бик зур масса иде, бик зур көч иде. Казанга менә шулай күндәм җыелып килә торган төркемнәр оештырдылар. Сез ул вакытта әйткәнегезчә, менә Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясының Чаллы төбәгендәге корреспонденты, менә бу вакыйгаларның эчендә кайнаган кеше сез, әйеме? Ул чырларны искә алсак, нинди булды ул Чаллы өчен? Нинди дә булса цензура дигән әйбер бар идеме сезнең өчен ул чорда? Нинди өстән дип әйтик инде, Казаннан сезгә нинди дә булса күрсәтмәләр бирелдеме, юкмы? Менә бу эшчәнлекне, бу юнәлешне, милли хәрәкәтне яктырту мәсьәләсендә. Менә шундый теге котырту, фәлән итү, тегән итү дигән нәрсә булды кызганычка каршы. Инде кайберәүләр анда без мустақил булабыз, тегеләй табыз анда, без фәлән тегән дип, ул тоже куерту. Без Россиянең уртасында яшибез. Анда мустақиллек дигән бер кашында булачак та түгел, без инде 1552 елдан бер дидә нәрсә дип әйтим инде, бер форматта, бер диде Казанда кайнайбыз. Менә безнең инде гаилә дуслары да бар иде, күрше авылларда фәлән тегәндә. Менә әллә кайлардан килеп тулды, менә Украиналардан килеп тулды, әллә кешеләр, Мәскәүләрдән килгәннәр, котыртырга тегеләй бул, андысыннан кайтып, әллә булгарчылар фәлән тегән анда. Гомумән анда мине уйлап торам, һәр нидә нәрсә дип әйтим инде, һәр дүшәмбе көнне 700 кешелек анда концертлар залында бөтен халык җыеладыр иде, теге пар чыгарга. Без фәлән итәбез, тегән итәбез, фәлән тегән дип. Әлбәттә инде теге милли күтәрелеш. Менә 1990 елның 24 августында без инде Союздаш республика кирәклеге турында безнең шәһәр советы карар кабул итте, аннан соң Казанда кабул иттеләр. Менә алга китте. Мин инде 1990 елның июль азагында Чаллы шәһәренә килде Борис Николаевич Ельцин, мин аны озатып бирде, мин аны турында бер сәгатьлек фильм эшләдем. Гомумән Ельцинның максаты инде эсерне таркату булгандыр дип белим, потому что чөнки нәрсә дип әйтим, аның чыгышлары дагы Россия тегеләй булай. Әгәр дә инде ул турда күп язылды инде, мин әйтмим. Әгәр дә шулык ниләр нәрсә дип әйтим инде, Горбачевлар фәлән тегәннәр. Әлбәттә эсерне сакларга кирәк булгандыр дип белем. Сезнең фикерегезчә? Башкача кирәк булгандыр, мин әйтә алмыйм. Без иң мөһиме Россияны саклап калдык һәм дә инде Татарстан да теге үзенең теге промышлен саклап калды, дуслыкны саклап калды, халкын саклап калды. Менә шулай гына дип әйтергә кирәк. Әгәр дә милли хәрәкәтнең бүгенге сенә килсәк, ул дөресен әйткәндә мискин хәлендә. Бүген татар иҗтимагы үзәге аның экстремизмда да гаепләргә маташалар. Бу татар иҗтимагы үзәгенең милли хәрәкәтнең менә мондый бүгенге көнгә, бүгенге хәлгә калуы ул көтелгән әйбер иде микән? Менә шулай
булырга тиеш булдымы ул? Сәбәпләре нидә моның? Ул милли хәрәкәттә анда укытучылар даимы, язучылар да, врачлар даимы, анда хакимияттә эшләүчеләр дә. Безнең максат төрле социаль катлам. Төрле социаль катлам һәм КамАЗда эшләүчеләр дә яшьләр. Безнең максат иде үзебезнең байлык үзебездә калсын һәм кулдан килгәнчә үзебезнең татар мәдәниятын, телен һәм үстерүеме. Һәм дә 1989 елда Чаллыда барлыкка килде татар драма театры, муниципаль. Менә автозавод, КПССның автозавод райкомы бинасын милли хәрәкәт алып бирде. Менә бүгенге көндә эшли торганында безнең татар драма театры, менә милли хәрәкәтнең ярдәме. Менә бу Чаллы телевидение штуру булсынмы? Анда инде менә бу Шәһри Чаллы газеты чыгу булсынмы? Һәм башка теге милли мөнәфәгатьләр, менә мәсәлән Азатлык мәйданы име. Аның бит милли хәрәкәтнең ние белән нәрсә дип барлыкка килде ул тәкъдиме белән име. Сөмбикә, Ленинград проспектына Сөмбикә проспект дигән. Гомумән монда аның 90% милли милләт пәрвәрләрнең, милли хәрәкәтнең эше китте, нигә файдалануга китте, оештыруга, созиданиягә китте, теге җимерегә түгел име. Шуңа күрә әлбәттә инде бүгенге хәләте аның борчу тудырамы? Бүгенге хәләте һәр нәрсә аның үзенең ние, нәрсә әйтим, үзенең милләтләрдә үсәләр, дәүләтләрдә үсәләр, нитәләр име. Һәр хәлдә әллә бу безнең чираттагы баскыч идеме? Һәр нәрсәнең үзенең ние бар, үлчәме бар. Аның минем уйлавымча, аны бетергә кирәк түгелдер, булсын. Булган әйберне юкка чыгару кирәк түгел. Менә аларның мөмкинлекләрен уңай яккан ишек файдалану. Бу да бит инде үзенә күрә рәсми оешмаларның үзенең нәрсә дип әйтим дә. Түлке начарлык эшләргә кирәк түгел. Закон бозарга кирәк түгел. Елганың тирәнлеген белмичә аңа керү кирәк түгел. Бу сезнең менә бер әңгәмәгездән алынган, язмагыздан алынган цитата. Минем соравым туа, елгага кермичә аның тирәнлеген ничек чамаларга? Әлбәттә, бер яһудиләрнең шундый әйтеме бар. Абрам үлә, үзенең Мойша дигән малаен инде иң төпчек малаен чакыра бу хәзер. Мойша ди, мин үләм инде ди, сиңа әманәт итеп калдырам. Куе чәй эчәсең килсә, шикәрен һәм чәен күбрәк сал. Монда нәрсә? Әгәр дә син яхшы яшисең килсә, син яхшы эшлә дигән сүз име. Әгәр дә инде мин мәсәлән телевидение нәрсә икәнен белмичә, мин керәм икән елгага. Минем әйтүем сүз шуңа күрә. Беренчедән татарның шундый сүз бар, агай алдан сагаймы? Агай алдан сагаймы? Һәм икенче безнең ни бар, гыйбара бар, татарның акылы төштән соң. Шуңа күрә син инде ниндидер эшкә алынасың икән име? Беренче чиратта син милләткәнең файдасы бармы, зыяны бармы? Журналистлар бит инде алар сандал белән шүкеш арасында һәрвакыт булдылар. Сандал астан кыздыра, үскәрәк күтәрелсә шүкеш башка суга. Ягъни журналист һөнәре ул арадашчы һөнәре күпер ролен башкарды, башкара халык белән, түрәләр арасында. Әгәр дә журналист халыкка күбрәк якынайса, түрәләр аны кулына суга. Әгәр дә инде түрәләр ягына күбрәк авышса, халык журналисттан читләшә башлый. Менә монда ниндидер бер алтын урталык бит. Сез үзегезнең менә бу һөнәр дәвамында, журналистикада сез алтын урталыкка омтылдыгызмы? Һәм аны ничек табырга? Журналистикада кирәкме алтын урталык? Журналист ул җитештерү, созидание ритмында эшләргә тиеш. Монда инде әгәр дә синең милләтеңә каршы, синең намусыңа каршы, синең илеңә каршы төкерәләр икән, ул вакытта инде син бернидә урталыкта була алмыйсың. Ул синең намус эшең, синең гаярлыгыңнан тора. Монда инде нигә карап, нәрсә дип әйтим, шартларга карап. Менә сез милли сүзен бер вакытта намус дигән нәрсә ул Африкада да намус булырга тиеш, ул һәр кеше өчен намус булырга тиеш. Әгәр дә синең намусың сынган икән,
Сеннән бернидә яхшы кешедә, яхшы атада, яхшы җитәкчедә чыкмый. Milli сүзен күп кабатладыгыз. Менә минем уемча milli сүзе белән башланган безнең сүз тизмәләрдә milli горурлык, milli уйзан, milli университет, milli мәгариф. Менә һәрберсендә татар өчен әле шишелмәгән шишәсе мәсьәләләр ярылып ята. Milli һәрберсе milli сүзе белән башлана. Zamanında siz bundan 30 yıllar элек 1990 елда Гота Камский ул вакытта әле дөньяга чыга башлаган вакыты шахматчы турында язганда сез мәкаләгездә менә шундый юл бар. Milli горурлык хисе уянмаса безнең югалтулар алда әле дигәнсез 30 ел элек. Әйе. Менә шушы 30 елда milli горурлык хисе безнең арттымы, кимедеме? Безнең югалтулар булдымы, әллә безнең күбрәк табышларыбыз булдымы? Шушы 30 елда. Мин әйтер идем, мин 1989 елны, 87 елны мин Гатакамск беләмендә очраштым ул ниндә Татарстан гостиницасында. Бу инде яшь кенә мин үзем дә Ленинградта укыгачтын инде. Аларга мин кайбер нәрсәдән бүләк иттем. Алар салкын су белән печенье ашап яталар иде, шундый данлыклы ниләр име. Әлбәттә, алар инде югары советка, алар монда КПСС өлкә комитетына килгәннәрдә ярдәм сорап, аларны ничектер инде аларга ярдәм итәргә дип аларны кабул итүче дә булмады. Аларга игътибар итүче дә булмады дөресен әйткәндә. Мин моны нәрсәдән әйтәм? Татарга карата әлбәттә һәр вакыт бер безгә карата бездә уңай фикер булырга тиеш, ярдәмчелек булырга тиеш. Без әгәрдә менә бу шул ярдәмчелекне, milli горурлыкны без саклый алмыйбыз икән менә бу нине. Әлбәттә, әкренләп инде юкка чыгачакбыз. Әгәр дә инде менә бу 30 ел эчендә безнең үткән тарихыбызга менә шул яһудиләрнең икенче баскычына карап ниткәндә, беренчедән без инде СССРда төзелгән анда завод, фабрикалар, нефть, байлыкны хусулаштырып без инде алар эшләвен, халыкка эшләвен, дәүләткә эшләвен без аны ирештегеме. Һәм дә икенче чиратта 1990 елның 30 августында кабул ителде суверен турында декларация. Сүнде. Һәм дә 1993 елның июлендә кабул ителде телләр үстерү турында карар юкка чыкты. Һәм дә milli университет оештыру турында карар кабул иттек, без ул үтәлмәде. Һәм дә инде данлыклы педагогик институтта юкка чыкты. Булар минуслар. Булар минуслар 30 ел. Булар рухи яктан безнең минуслар. Әлбәттә, менә безне дөнья таныды, безне бөтен илләрдә беләләрендә, тегендә барабыз, монда беләбез, без экономик, икътисади ягыннан без көчле. Ул яктан әлбәттә көчле. Менә бу рухи яктан milli мәсьәләләр буенча без инде 90 елларда әлбәттә без түбән төштек. Милләт турында без начар кайгырта башладык. Сезнең тормышта башкарган эшләрегез, алар барысы да ничектер менә планлы рәвештә күз алланып барылдымы? Әллә инде сезнең тормыш сукмакларыгыз ничектер менә горизонтны күрмичә салындымы? Шул ук, мәсәлән, язучы. Язучы ул сезнең өчен нәрсә? Язучы булу ул һөнәрме, күңел халәтеме? Каян килде ул? Мин үземә дә шундый максат куйдым инде. Журналист булу. Һәм инде мөмкин кадәр кешеләребез турында күбрәк халыкка җиткерү. Һәм дә инде менә бу язучылык минде сынарга тиешле татарларында мен теге вор в законе булсам мандайымы. Или инде башка яктан кимсетелгәнме? Менә шушындый халәттә дә татар кешесе югарып калмыймы? Ул үзенең максатына ирешә. Ул инде үзенең татарлыгын саклап кала. Рахман абый, әйтегез әле, язучының фикре, язучының сүзенә бүгенге җәмгыятьтә ни дәрәҗәдә ихтыяҗ бар? Ни дәрәҗәдә аны тыңлыйлар? Аңа мохтаҗлык бармы? Менә миннән инде сорыйлар инде, ничек менә аеруча инде теге иҗат кешеләре ул язганы пустяк фәлән дигән дип яза икән, язсын. Аның бар укучысы бар.
Менә бүгенге көндә 370 микән безнең язучылар име. Мен инде 2000 Язучылар берлегендә. Берлегендә име. 2004 елны мен Фиграт Әхмәтҗан Табиев белән Мәскәүдә интервью алган идем. Ул язучылар турында булды сүз, инде безнең ирешкән уңышларыбыз, һәм дә инде колбаса һәм ит эшелоннары турында да булды сүз име. Һәм ул әйтте, менә мен диде, беренчедән диде, мен диде, бер кешене дә төрмәгә утыртмадым диде, менә үземнең эшләү дәврендә диде. Ул инде рухы белән ул кадәр татар да түгел инде. Һәм дә мен ди язучыларны ди бөтенсенә дә мен ди аларга да гонорар түләттем ди, аларга квартира бирдем ди, берсендә җидем да ди, сорыйм ди. Сезнең менә миңа нинди нигез бар? Теләкләрегез бар, нинди менә сез мине хузурларыгыз сугасында фәлән тәгәнендә. Квартирагыз бармы? Бар. Гонорарга эшләмичә сез иҗат итәсезме? Иҗат итәбез фәлән тәгәнендә. Әнишлә булай бугачтан Шыңгыз Айтматов шикелле язмыйсыз дип әйттем ди, тегеләргә. Әйтмәделәр ди. Ну кызганычка каршы biz менә язучыларыбыз мине көләмәсеннәр, мен инде Ринат Харисны, Равил Фәйзуллинны мен яратам анда, барсын да яратам да, дөресен әйткәндә. Шигырь язучыларын яратам. Ләкин бездә масштаблы фикерләү дигән нәрсә җитеп бетмәй. Безнең гомер бик кыска ул. 7 катлы коттеджның 40 бүлмәсендә бер юлы яшәп булмый. Вакыт барында шикли. Ул шик орден медальләрсез, байлыксыз һәм креслосыз зиратта төгәлләнә. Мин сезнең нәрсә әйтергә теләгәнегезне шунда ук аңлыйм. Ягъни бөтен дөньяны кылачлап йотып бетереп булмый. Ахырдан әнә Аяз Гыйләҗев әйтмешли, 2 аршын җирдә җитә. Шулай бит. Бик пессимистик характерда түгелме? Сез кем тормышта? Пессимистме, әллә оптимистме? Мен бер вакытта да пессимист булмадым. Мен әйтәм бит, аткан таңга, кичке шәфәкләргә шатлап менә мен инде әйтәм бит ней. Үземнең туган нигеземдә әби бабайлар, ир туганнарым, кыз туганнарым, милләтем рухына мен дуалар укыйм. Мен аңа бик шат дөресен әйткәндә. Һәм мин татар милләтенең киләчәктә әлбәттә икенче урында була, яшәячәгенә мен ышанам. Чөнки бездә лә барыбер горурлык хисе бар име. Бездә лә үзебез өчен үзебезне әмин итә торган безнең төрле безнең нибез бар, мөмкинлекләребез бар име, теләкләребез бар. Менә бу уңайдан бәлки мен бер шигырь укып китермен. Әлбәттә. Язган идем шундый йолдызлар атышы дип атала. Шигырь язган идем. Менә укып китим әле. Йолдызлар атыла, юллары сузыла. Кайсыдыр сүнәдер, кайсыдыр туадыр. Гыләмдә хәрәкәт, мәңге гел шулай. Җирдә дә хәрәкәт, җирдә гел хәләкәт. Гомергә гел шулай. Гомергә кан кую кешегә ни җитмәй. Югыйсә дөньясы бик камил яшәргә. Суы бар, һавасы, туган җир дәвасы. Кемнәрнең җире аз, рубле, доллары бик җиткән күпләргә бер бөтен икмәге. Белә ул туганнан, юк икән кабернең кесәсе. Җирдә гел афәт, кырлы халкы кемгәдер гел җитми, доллары тәңкәсе, белми ул кабернең юк икән кесәсе. Мәхшәрдә югала, мәчеттә укыган дугасы. Казан, татарның йөрәге, Кул Гали мәчете милләтнең терәге. Шунда ук калфаклы бер әби. Кулында зур язу. Помогите мусульмане. Вылечить внука Сулейманова Ивана. Җирдә гел хәрәкәт, җирдә гел хәләкәт. Татарга ник булай? Бурылдың сен Ходай. Бик зур рәхмәт. Рахман абый, шундай эчтәлекләргә мәгез өчен. Мин әлбәттә тагын кабатлап әйтәм, без әгәрдә агай елдан сагай татарның акылы төштән соң дигән гыйбарәләрне онытмыйча гына име, икене биреп берне алганда да үзебезнең милләт турында уйларга тиешбез. Татар мөхите, авылны саклау һәм беренче чиратта Татарстан Республикасы саклау һәм Татарстанда яшәүче татарларны саклау турында без беренче
уйланырга тиешбез. Шул вакытта инде без тагын да алга китәчәкбез. Безнең киләчәгебез әлбәттә әйбәт булачак. Мин шундый оптимистик рухта каласыз. Ая. Амин, шулай булсын. Без дә сезнең теләкләргә кушылып, нәкъ шундый ук фикердә калабыз. Һәм инде үз чиратыбызда сезгә сәламәтлек, әлбәттә инде иҗат кешесе буларак, язучы буларак иҗади уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт.